тагыла бер тапкыр безнең халкыбызның, милләтебезнең торышын анализлагандан соң без быелгы елда ошо эскелеккә каршы һугыш елы дип игълан итәргә булдык. Ни өчен дигәндә, чөнки бына без цифрларга кайтып карасак, 17нче елның 8 айында республикала 40 меңдән ашу кеше үлгән. Шуларның тик 400-гә якыны 1% гына үзенең үлеме белән үлгән. Бұл официаль статистика мәгълүматлары, шуңа күрә бұл үлеме белән дигәндә уларның 81 яшькә барып җиткән кешеләрне исәпкә алалар инде. Калгандары, димәк, ошо яшькә барып җитмәгәннәр, ниндидер сәбәп аркасында. Уларның арасында эсеп үлгән кешеләр бар. Уларның арасында атылынып үлгән кешеләр бар. Уларның арасында эсеп бер-берсен үлтергән кешеләр бар. Уларның арасында эсеп авырып үлгән кешеләр бар. Йөрәк авырулары, кан басымы аркасында күтәрелеп үлгән кешеләр бар. Бұл шуларның күп сәбәпләрен караһаң, күбесенең сәбәбе эскелектә ята. Безгә эскелек аркасында үлгән кешеләр дип тик официаль нидән генә алынган теге отравление диләр бит инде. Эсеп теге үзен агулап үлтергән кешеләрне генә алалар. Гадәттә улар күп булмай. Гадәттә улар 500 меңгә тиклем безнең республикала. Калган үлемдә улар ошо яшенгән, шул эсеп атылынып үлгән, эсеп юлга сыгып кемдер тапаткан, эсеп хугышкан, эсеп аерылышкан һәм башка шул ниләр трагедияларны санап китһәң, улар бик күп һәм бик куркыныч. Менә шундый гаиләләр бар, хатта бер гаиләнән 5-6 кеше эсеп үлгән. Ул безнең якындарыбыз, безнең авылларда, якын авылларда шундый статистикалар бар. Дүйім республиканы караһаң, бына был буатта гына санаһаң, ул сандар 100-әр миллионнарга хәтле барып җитәргә мөмкин. Шуңа күрә без ошо фаҗиганы күреп, ысынлап та бу эскелекте туктатырга булдык. Һәм ошо акция вакытында тагыла күп сандарга юлыктык. Мәсәлән, без ул хәтлемдә күп эскелек хаткан нөктәләр бар дип уйламагайным. Бер Әбиел районында гына безнең егетләр 418 хәмер хату нөктәһен тапты. Бу легал булмагандар. Әгәр ошыга легал булган нөктәләрне кушсаң, бу 500-дән артып китә. Бер район өчен 500-дән артык кеше эскелек хата. Уларның тугандары бар, уларның бу бит гаиләләр 500 кеше түгел, 500 гаиләле ошо кәсеп. Мин уйлыйм, бу дүйім администрацияларда эшләгән һәм полиция хезмәткәрләрен бергә кушсаң, бу хәтле бу тиклем кеше юк. Димәк, эскелек хаткан кеше безнең бүгенге администрациянең көчлерәк хан ягыннан. Кайсы бер авылларда булдылар ул актив кешеләр ошо эскелеккә каршы көрәшкән. Әмма улар трам-тракай, берәм генә иделәр. Шуларны без бүген берләштереп ошо эште башладык, әлхәмдүлилләх. Бигрәк тә ир-егетләр бу эшкә тотынгас һөдөлтәләр күренде. Чөнки быга тиклем агыйнәйләр, ниндидер хатын-кызлар җәмгыятьләре буның белән шөгыльләнде. Искән кешеләр күпселектә ирдәр ине. Кылганска каршы бүген хатын-кызлар да күпсе. Әмма хатын-кызларны тыңлата алмай. Ирдәр, яшь егетләр ошо эшкә тотынгас, әлбәттә һөдөлтәләр күренә башлады.